Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı günler, hayırlı turmuşlar nasip etsin Allah subhanahu ve teala. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin Хәдисләре Сибабул муслими фусукун ва киталуху куфрун ди. Ягъни бер мөмин мөселманны сүгү, рәнҗетү, тел белән рәнҗетү ул фысык, ягъни олы гөнаһ. Аның белән сугышу һәм аны үтерү диннән чыгара ди. Ягъни киләчәктә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи безгә мөрәҗәгать итеп әйтә, ягъни киләчәктә кыямәт алдыннан берникадәр вакыттан соң мөэмин мөселманнар арасында фетнә таралачак һәм хакыйкый минем юлымны онытачаклар, ялган белгән белгечләр килеп чыгачак, ялган галимнәр килеп чыгачак һәм алар шушындый мөэмин мөселманнар арасында Шушындый бозыклыклар таратачаклар, ди. Иң беренче иттереп, мөэмин мөселманнарны дошман күрә башлаячаклар, ди. Әйтерсең лә, ул безнең бүгенге көнгә карап, күреп, шушыны белеп, аңлап торган сыйфатында. Аллаһ Субхана ва Тәгалә вәхи белән анарга аңлатканы күренеп тора. Ягъни иң беренче мөэмин мөселманның бүгенге көндә әзрәк шул намаз укырга өйрәнсә, сакал җибәреп әзрәк шунда мәчеткә йөри башласа, иң беренче дошман иттереп үзенең кебек булган Мөэмин мөселманнарын дошман иттереп тота башлый. Бигрәк тә хәзер бүгенге көндә карасак, теге тегеннән моннан, тегеннән ишетте, моннан бер брошюрка укыды, интернеттан карады, яки бер шушылай төгәл иттереп берсе настырный бер аңлата торган бер кешедән шушылай ишетте исә бер ниндидер вәгазь һәм шул вәгазьне үзенә бер корал иттереп алып, Шушыны үзенә башка мөэмин мөселманнарга каршы куллана башлый. Көчлеләргә түгел. Чөнки мөэмин мөселманнар көч белән йөрмиләр. Мөэмин мөселман кем ул? Мөэмин мөселманнарның күбесенчә Пәйгамбәребез саллаллаһу әнә әйтелгән, күрсәтелгән Хакыйкый бер сүзләренә таянып йөри торган хакыйкый Аллаһы Тәгаләнең юлында булган кешеләр, мөэмин мөселманнар. Мөэмин мөселман нәрсә ди? Аның теленнән дә, аның хәрәкәтеннән дә, кулыннан да башка мөэмин мөселманнар, алай гына түгел, башка кешеләр имин, исән-имин калырлар. Ул рәнҗетмәс кешеләрне, ул кешеләрне сүкмәс. Ул кешеләрне мыскылламас, мөэмин мөселманнардан бигрәк тә бу мәсьәләләрдән куркыр, ягъни тимәс аларга, тел тидермәс. Чөнки мөэмин мөселманга тел тидерү, сүгү, аларга тел тидерү ул фусык. Фусукун. Бу сахих хәдис, Җамигъ Сагирда килә. Эссибабул муслим фусук ва киталуху куфрун ва хурмату малихи ка хурмати дамихи. Ягъни бер мөэмин мөселманга тел тидерү, икенче бер мөэмин мөселманнан яки башкасыннан булсын, бик зур бер гөнаһка батты кеше. Бигрәк тә бүгенге көндә нахакка шул тел тидерүләр. Күрәбез әнә Коръәни Кәримдәге мөшрикләргә карата, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вакытындагы монафикларга, мөшрикләргә карата булган, гомумән дингә каршы булган дошманнарга карата кулланылган аятьләрне кайбер мөэмин мөселманнар бүгенге көндә Үзебезнең мәчеттәге, мәхәлләдәге Аллаһы Тәгаләгә ихластан гыйбадәт кылучы мөэмин мөселманнарга кулланып маташалар, белемсезлекләре, наданлыклары аркасында. Үзләрен югары дәрәҗәгә чыгаралар. Әнә тел тидерү фисык ди. Фисык дигән сүз, фасакат, зур гөнаһ, олы гөнаһ. Олы гөнаһ нәрсә? Кая була? Җәһәннәмдә, әлбәттә. Чыгар, Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең бер вәгъдәсе бар Мөхәммәд саллаллаһу алейһи Мин сиңа вәгъдә бирәм, я Расулуллаһ, я Хәбибем, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә. Син аларга шәфәгатьче булырсың, алар берникадәр җанырлар, ләкин әнә ул җәһәннәмдәге кешенең тәненнән ут белән кайнатылып агып төшә торган эрен сулары Яки эчендәге бөтен кайнап чыккан тәненнән аккан суларның шушыны кешенең авызына кире салалар бит, әнә беләбез хәдисләрен пәйгамбәрбез саллаллаһу Менә шуның бер генә тамчысы тау башына булса, тау башына төшсә, бер тамчысы гына. Дөньядагы бөтен эчә торган сулар шул кадәр бозылыр иде, авызга алмаслык дәрәҗәдә әче булыр иде. Ягъни әчелеген, шул кабахәтлеген дәрәҗәсендә җәһәннәмнең нинди куркынычлыгын күрсәтә. Энә очы кадәре утны. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи сөйләве буенча, Адәм галәйһиссәламгә җәһәннәмнән ут алып килергә кушты Аллаһ субхана ва тәгалә. Нигә? Адәм галәйһиссәламгә учак ягыр өчен Җабраил галәйһиссәламгә шушындый бер бурыч бирде, йөкләмә бирде. Син алып кил һәм анарга учак ягырга өйрәт, диде, җиргә сөрелгәч. Аның җәһәннәмдән энә очы кадәрек бер очкынны алды. Җәһәннәм утыннан. Һәм шуны алты-җиде тапкыр Кәүсәр чишмәләрендә юганнан соң гына җиргә китерде. Чөнки шул энә очы кадәрек җәһәннәмдәге булган ут әгәр дә төшсә тауга, тау эриячәк иде, ди. Әнә тауга төште, тау эченнән кайнап тора, вулкан формасында. Магма дип әйтәбез без аны. Әле шул энә очы кадәрек булганы. Әгәр фасакатка төштең исә, бер мөэмин мөселман, фасик булдың исә, белеп тор, җәһәннәм аша үтәчәксең, сиратны кичәлмәячәксең, җәһәннәмгә җыгылып төшәчәксең. Сибабел мөслим фусук. Бер мөэмин мөселманга тел тидерү, фусук. Әгәр бер мөселман икенче мөселманга тел тидерсә, тагын да катырак фәсакатка керәсең. Ва киталуху куфрун. Әгәр дә аның белән сугышасың икән, әгәр дә аның белән аны үтерәсең икән, кафир булдың. Бүгенге көндә күпме мөэмин мөселманнарга тидерделәр, күпме җаннарын кыйдылар. Мәчеттән чыгып бара имам кеше, иртәнге намаздан аны атып үтерәләр. Машинада бара, вәгазь сөйләп, аны шартлаталар. Тегендә вәгазьгә бара, монда Аллаһ Тәгаләнең нурын җиткерергә бара, монда Аллаһ Тәгаләнең белән гыйбадәттә халыкны, мәхәлләне гыйбадәт кылдыра, өенә килеп аталар, мәчеттә аталар, тегеләй итәләр, болай итәләр. Мөэмин мөселманнар дип үзләрен игълан иттеләр. Боларның урыннары нинди ди? Әл-киталу куфрун. Үтерү, аның белән сугышу, көрәшү, имгәтү, көфер, син кяферлыкка килдең. Шуны аңларга кирәк бит. Әнә бүген күрәбез. Сирия булсын, башка Ливия, Гыйрак булсын, меңләгән, меңләгән кеше һәлак булып китте бу дөньядан. Шушындый юл белән җибәрделәр башка бер мөселманнар. Мин шәһит булам дип. Нинди син шәһит буласың бер мөэмин мөселманны үтереп? Чөнки мөэмин мөселманнар дәшми. Мөэмин мөселманнар авызларын да ачмыйлар. Чөнки алар беләләр. Нинди генә килсә дә, мәшә Аллаһу кәнә ва ләм яшә ләм якун. Аллаһ субханаһу ва тәгаләдән килә. Ләкин бу кешеләрнең өстендә нинди зур гөнаһ икәнлеген белергә тиеш. Ва хурмату малихи ка хурмату дамихи. Малы, каны ничек харам булса, бер мөэмин мөселманның малы да шулай харам булды икенче бер мөселманга. Ягъни канын түгү, бер мөэмин мөселманның канын түгү бер мөселманга яки икенче берәр кешегә харам, катгый рәвештә харам. Харам нәрсә? Харам димәк, кем эшли харамны? Фасиклар, көферлеккә якын булган кешеләр. Әгәр дә шушыны эшләде исә, Әгәр дә ул аның канын түкте исә, шундый ук дәрәҗәдәге харамлык аның малына тиде тиюдә. Кайберләре бер, бер мөмин мөселманның килеп әйберләрен урлыйлар, талап алалар, аларның өйләренә кереп утыралар. Менә күрәбез хәзер яңалыкларда ниләрдә. Җиһадка дигән булып китеп барган булып баралар да, сакал үстерү генә булмый бит әле. Иман сакалдан гына тора торган булса, сакаллар бөтенесе иманлы булыр иде. Түбәтәй киеп кенә иманлы булып булмый бит әле ул. Ә намаз укып кына да булмый. Мунафиклар, Пәйгамбәрбез саллаллаһу вакытында мунафиклар, Абдулла ибн Сәбә дигән кешеләр, мунафикларның башлыклары намаз укыган булып кыландылар. Намаз укыган булып йөрделәр. Хәзрәти Госман ибн Гаффанның бугазыннан сарык чалган кебек чалып, Коръән укып утырган вакытында чалдылар Пәйгамбәрбез саллаллаһу ике күз нурын. Зиннурайни, ике кызының кияве. Башта бер кызын бирә, кызы вафат булгач икенче кызын бирә. Ул кызы да вафат була. Хәзрәти Госманга әйтә, өченче кызым булса, өченчесен дә бирер идем сиңа, ди. Шул кадәр кешегә. Шундый дәрәҗәгә җитте. Аны бит әллә каян килеп нитмәделәр. Үтермәделәр. Безнең биредә егерменче, утызынчы елларда бигрәк тә. Нишләттеләр? Әллә каян килеп үтереп җөрмәделәр. Авыл куштаннары, шәһәр куштаннары, мәчет манараларын кисүчеләр. Шул ук мөмин мөселман булып, шул ук бергә йөргән кешеләр. Ул вакытта. Шундый ук дәрәҗәдә булды. Әллә каян килмәделәр, үзләренеке үк. Ни өчен болай ярамый? Пәйгамбәребез саллаллаһу күреп торган кебек, шушы хәлләр киләчәк дип әйтеп тора. Бик каты фетнәләр таралачак ди. Ихтирам бетәчәк. Минем юлыма ихтирам бетәчәк. Ничек аның юлына ихтирам бетәчәк? Пәйгамбәребез саллаллаһу юлын кем дәвам итте? Сахих Бухарида күрәбез. Әл-уламә вурасаул анбия. Галимнәр минем дәвамчыларым, алар минем варисларым, алар минем наследниклар. Әгәр бер галимнең китабына җабыштыгыз исә, Коръән сөннәткә җабышкан булып саналасыз. Чөнки алар Коръән сөннәттән башка бер нәрсә алмыйлар үзләренең китапларында. Бүгенге көндә галимнәргә тел тидерү, мәзһәбләргә тел тидерү, мөселманнарга тел тидерү булып санала. Пәйгамбәрбез саллаллаһу тел тидерү булып санала. Аллаһ Тәгаләнең Коръәни Кәрименә тел тидерү булып санала. Әгәр дә мин беләм, үзем укыдым, мин әнә Коръәннән укыдым, хәдистән укыдым дип әйткән кешегә, син аңлый аларлык дәрәҗәдәмени әле? Әле кичә исерек идең. Дөнья исереклеге белән. Әйтмим анда аракы, наркотик кына. Дөнья исереклеге белән. Бүген ничек килдең дә син Коръән аятын ачып аңларлык дәрәҗәдә булдың? Ничек алдың да бер хәдисне аңларлык дәрәҗәдә булдың? Ул хәдиснең нинди хәдисен укыйсың? Коръәннең нинди тәфсирләре бар? Кайбер тәфсирләр гомумән намаз укымый торган кешеләр, гомумән исламга каршы булган реформатор, шушы арабистлар тәрҗемә иткәннәр. Хәдисләрнең күбесенчә кем тәрҗемә итте? Нирша дигән, гомердә намаз белмәгән, яһүди бул, яһүди динендә булган Абдулла Нирша дигән. Шуның китапларын укып, аларны төрлечә болай язган, тегеләй язган, без шуларны алып барабыз. Сибабул муслим фусук. Бер мөмин мөселманга тел тидерү бик кабахәт дәрәҗәсендәге дәрәҗәдәге гөнаһ, олы гөнаһ. Әкбәрул кәбаирга китереп җитерә. Җәһәннәм аша үтәсең. Җәннәткә керәчәк булсаң да, Пәйгамбәрбез саллаллаһу шәфәгате ирешсә әле. Мөмкин ирешмәскә дә. Мәңгелектә калырсың. Ва киталуху куфр. Аны үтерү, аның канын түгү көферлек, син диннән чыгасың. Пәйгамбәрбез саллаллаһу сахих хәдисе. Суюти хәзрәтнең Җамигус Сагирда җыелган җыентыгында. Ва хурмату малихи ка хурмату дамихи. Син аның малына кызыгуың, аның малын тартып алуың, малына тиюең, урлапмы, талапмы, юлбасарлык беләнме? Ка хурмату дамихи, канын түгү белән бер ди. Аллаһ Субхану ва Тәгалә һәрбер мөэмин мөселманга хәер-ихсан насыйп итеп, һәрберебезгә дә Аллаһ Тәгаләнең хакыйкый юлында булып, әһле сөннә вәл җәмәгать юлында булып, Аллаһ Тәгаләнең риза булган бер коллары булуыбызны насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина газабаннар. Аллаһу акбар.